Аңгам Атнабаевның шундай уникаль шигырьләрнең берсе ул бит инде. Менә шун безнеке шуңа күрә якын ул. Силәргә дә ничектер. Үлем килгәч дип атала. Килдеңме? Гомер итте, җитте дидеңме? Фани дөньялардан тегесенә алып китәргә дип килдеңме? Рәхмәт инде. Исем фамилиямны, адресымны сорап белгәнсең. Ерак ара дип тормагансың. Туры сәхнәләргә килгәнсең. Килгәнсең дә ләкин менә китеп булмый әле бу җирдән. Чөнки җибәрмиләр. Бурычлары күп диләр. Бирергә. Тау кадәрле бурыч җыелган. Уттан ялкын алган бирмәгән. Судан салкын алган бирмәгән. Табигатьтән күпме акыл алган. Анысы да бирмәгән. Кешеләрне мәшәкатьләп күпме вакытларын алган, бирмәгән. Тау кадәрле бәхет вәгъдә итеп хатын алдым. Хатынга да вәгъдә иткән бәхет бирмәгән. Җиргә туган өчен бирмәгәнмен. Җирдә торган өчен бирмәгән. Йөрәгемдә, беләгемдә күпме көч бар. Аларны да әле бирмәгән. Җыеп барганмын да бирмәгәнмен. Гомер үтеп бара тинтәккә. Шулай булгач, үлем брат, ачуланма. Туры килә пока үлмәскә. Үлем кадәр олы башың белән. Дәрәҗәсен төшереп даныңның. Син башкача күзең килеп җирмә. Вакыты җиткәч, күзем бармы?